Сүй гомерне, сүй халкыңны, сүй халкыңның дөньясын. Yıllar ağışında ez gine tarix şalımlarına qağılıb, bugüngüsün tuyub qalasımız kele. Biz əlbəttə motor sözlərimizni jeyib, xiyal qanatların jeyib, qabat yolğa aşığabız. Hәзер biz Чувашия Республикасында урнашкан иң зур татар авылларының берсе, исеме җырларда җырланган Урмай авылында. Юлыбызны бийеклектә туктатып, хыялда гына түгел, ә чынлыкта зур кош канатлардай җәелеп яткан авыл күренешенә сокланабыз. Иң беренче уй бигрәк зур. Аннан инде төзек, матур, бай сүзләре килә телгә. Димәк, халкы тырыш. Менә хәзер әз генә тарих шалымнарын барларга вакыттыр. Туган сорауларыбызны әңгәмәдәшебез шушы авыл егете Фәрит Гыйбаддиновка бирәбез. Менә шул Казан шәһәрен алынгачтан бу якларга теге служивый, хезмәтче татарлар булып, шушы чикләргә урнашканнар безнең татар мишәрләр Пермь, Пенза якларыннан. Ул инде где-то 350-400 елны içine ала торган вакыт. Архив язуларында Үрмәй исемле шу хезмәтче татарларның исемнәре бик каты күп. Хәтта Нәҗип Җиһановның 6-нчы яшь операсында да Үрмәй дигән шундый образ бар. Димәк, авылыбызның исеме шул хезмәтче татарлар исеменә кергән исем. Булган Урмай 2 авылдан. Беренче Урмай, икенче Урмай. Анасын Урмай тирәсенә ябышып яшәгән Җыбылды дигән авыл. Анасын шул заманасы белән баглыкка килгән Арьяк, Сәңгәре, менә шулар кушылып, әкрен генә заманнар үзгәреп, бер шуны Урмай исеме белән аларны барлыкка килгән. Урмай элек-электән динле тыйнак булуы белән аерылып торган, билгеле мәдәнияттән дә ерак китмәгән. Татар халкы җырсыз, моңсыз яши аламы соң? Менә без дә авыл белән таныша гына башладык. Шул арада апаларыбыз гармуннарын тотып, үзләренә генә хас биюләрен дә күрсәтергә кереште. Элеккеге вакытта безнең яшь вакытта бийгән биюләрен дәләр, тәү бии дигәндә шулай куш бию дияләр иде аны. Әлегә бүлмәдән чыгып шулай бии гармунга җегетләр чыгып утыра иде, шунда кетеп утыра, карап утыралар иде. Битне каплап бии дигәндә без шулай яшь вакытыбызда. Ни өчен битне каплап биюс? Шәригатьтә ярамаган. Үзгәчә без урам буенда җырамаганда, клубларга килмәгән, аулакта безнең ишебез кетебез. Тишек аша сүләүде, яңаша утырып сүләшмәгән. Шундый заманада яшәгән идек без. Шулай итеп, гасырлар агымында төрле үзгәрешләргә яраклашып, Урмай үскән. Өлкән буын үзенең осталыгын, хезмәтен, гырыф-гадәтләрен, җыр-биюләрен дә балаларына тапшырып яши биргән. Ә без бөтен барлыгыбыз белән авыл дулкынына чумабыз. Тыныч, рәхәт. Кояш нурлары аның бизәкләренә кушылып ипләп кенә моңга чумдыра. Авыл урамнарыннан җырлап узу үзе бер ләззәт. Алдыбызда Урмайның горурлыгы булган Мишәр ансамбле. Alma şəşə götürülü, başqalarga küzdə salmayım sözünü kürgəndən birili. Qalma qaşları, sayrı sandık qaşları, sayrı sağındıra başladı. Bizning Mishar ansambli 1986 yilni uyushgan. Фәрит Гыйбаддинов җитәкчелегендә авыл яшьләре, мәктәп балалары, безнең гырыф-гадәтләре, безнең Мишәрнең туйларын күп сәхнәләрдә Беренче инде без зур сәхнә башкалабыз Чабаксардан башлап, менә кайларда гына булмадык. Рәхәтләнеп безне бөтен җирдә каршы алалар, яхшы иттереп, һәр кайда тырышып үзебезнең мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне күрсәтергә тырышабыз.
Урмай авылының урамнарыннан узганда, йортларының бер-берсенә бик якын урнашуы күзгә ташлана. Билгеле, моңа да җавап бардыр. Урмай тарих буенча Казан губерниясенә эләккән. Казан губерниясенә билгеле җирләр һәр халыкка бик иркен бирмәгәннәр. Шуңа күрә бик халык монда кысылып яшәгән, җиргә туеп яшәмәгән. Шуңа күрә менә бу урамнарда җирнең аның башлап 20 соты бирсәләр, соңрак инде Совет заманында аны 14 сотыдан артык бирмиләр иде. Шуңа күрә монда шу заманда авылдан халык бик ягыга китмейді, читкә китмей, яшьләр авылга төпләнеп кала иде. Шул 10 сотыга, 14 сотыга булса да, ерексез булса да алып җирнең үзләренә йорт җирләрне шунда төзелә иде. Шуңа күрә бигенчекендә ул менә йортларыбыз авылда бер-берсенә терәлеп, шундай матур итеп ясала. Шушы якларга хас тагын бер үзенчәлек. Ул биек капкалар. Алар кайчандыр агачтан эшләнә торган булса, бүген инде тимердән бизәп ясыйлар. Аның монда үз осталары бар икән. Бүгенге көндә миндә 8 кеше эшли. Алар яннан килә. Хатын, кассир, бухгалтер. Аннан малай минем основной эшне алып баранда үзем товарга киткән вакытта 6 балабыз, бер сеңелкәш безнең, бакчы 5 брат. Без бишәр барыбыз да авылда, Урмайда. Әлхамдулилlah шөкер, бүгенге көндә шатланабыз барыбыз да. Тормышның әлхамдулилlah шөкер яхшылыгына, семья бердәмлегендә, нәсел бердәмлегендә әлхамдулилlah шөкер dinning rənüyünün faydası bir katı küp влияние ясый. Elhamdülillah şükür. Peygamberimizin hadisleri, Kur'an sureleri barısı da öğreteler birdemlikке, tatulukka. Менә шулай ипләп кенә Урмай авылын күзәтеп йөрибез. Бу якларда беренче тапкыр түгел без. Тик барган сайын ул яңа ягыннан ачыладыр сыман. Әнә, берсеннән-берсе зауыклы йортлар күбәйгәннән күбәя бара. Ишенче мәчетләре сафка баскан. Мәчеттә балаларны ислам кануннарына өйрәтәләр. Җәйге лагерьлары да эшли. Монда йөрүче балалар белән без авылның изгеләр җирләнгән зиратында очраштык. Элек-электән 300-400 ел элек безнең буыннарыбыз шушы җирләрдә җирләнгән зират урыннарыбыз, муллалар, ишан хәзрәтләр җирләнгән урыннар шушы җирләрдә торабыз. Безнең шушы үзебездән соң килә торган шушы балаларга, аларга белдереп калдырыр өчен шушы безнең килүләребез, шушы зират итүләребез Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын. Мен үзем Татарстан якларынан булсам да, бу якларга килгәч, бу халыкның үзәнчелек иттереп, бердәмлекне мин әйтер идем. Аларның җылылыгы бик нык ошады. Шуңа күрә практика вакытында аларның җылылыгын сизгәч, армияны тәмамлагач та, бетергәч та мин монда эшләргә килдем. Дин юлын сайлау ул бер яктан ул Аллаһ Тәгаләдәндер. Аллаһ Тәгаләдән бер бүләк. Һәрбер кеше ул нигә баса алмый дингә. Аллаһ Тәгалә моннан ала шулай кешеләрне нитеп сайлап кына итә. Кешеләрне дингә бастыра. Мин дә шул Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән генә, Аллаһ Тәгаләнең бүләге белән генә ислам диненә тоже бастым. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә бик зур шөкерләр булсын. Үзем дә хәзерге вакытта шатланым бик зур. Хәзерге вакытта бик күп яшьләр эчеп тартып, аңламыйсак, нәрсә эшләгәннәрен аңламыйсак, ниләрдә эчеп йөриләр. Әгәр бер сәкенә уйласаң, ник без монда, безнең бабаларыбыз кем булган, нишләгәннәр алар, ни дин тотканнар. Әгәр шуларны уйласалар, алар һичшиксез Аллаһ Тәгалә турында уйласалар, табигать турында уйласалар, күпме генә бөтен кайгына карама, Аллаһ Тәгаләнең ниъмәтедер. Менә шундый иманлы, мөхрибанлы балаларны күреп күңел юана. Ата-бабаларыбызның изеннән атлаучылар бит алар. Авылны сафландырып, өч яктан азан яңгырый.
Дин кануннарын тотып яшәүчеләр байтак. Шуңа да бәрәкәт бар диләр монда. Көн кичкә ауыша башлады. Бу тагын бер матур күренеш. Табигатьтә генә түгел, кеше яшәешендә дә. Җәйге җил талгыны белән халык эшен тәмамлап, гаиләсе янына кайта. Узган көнгә нәтиҗә ясала. Кемдер өзелеп көткән яры белән очраша. Әти-әнисе янына кичке ашка балалары җыела. Санап китсәң, бик күп вакыйгалар бер мизгелдә уза. Ә менә шул очрашу мизгеленә кадәр һәркем үзенчә мәшәкатьләнә. Билгеле тәмле ризыклар да әзерләнә. Ә безгә шул гына кирәк. Безнең якларда бик яратып әзерләнә торган ризык тура. Моны әзерләр өчен безгә иремчек кирәк, он, йомырка, тоз и сыр майы. Ярты килограмм иремчек, аңа 6 йомырка сатабыз. Аны бугатабыз. 2 чашка он истибез. 1 чәй кашык тоз салабыз. Изеп бетердек, табаларны майлап, әкрен тураларны ясыйбыз. Тура камырын алабыз, ул уч табанына сыярлык түгәрәйтеп куябыз. Безәбез табага. Әбгә минем дә ясап карыйсы килеп, синең янга килеп бастым инде мин. Менә әз генә шушлай аласың, әйме? Аласыз, Һәм түгәрәклибез. Ә кулга ябышса? Ябышырга тиешти. Ябышырга тиешти Аны гел. сире нәрсәдә ни өчен ул кулга ябышмый? Менә бит тәгәрәтәбез, ә ул кулга ябышмый. Иремчеге кыры булырга тиеш. Кыры булырга тиеш. И иремчекне туңдырмаска кирәк. Менә тураларны ясап бетердек. Хәзер без аны кайнар печкә 30 минутка тыгып куябыз. Менә безнең тураларыбыз пеште. Хәзер без аның өстенә мул итеп сары май салабыз. Күбрәк май салгач, ул бик тәмле була и озаграк саклана. Без Чувашия Республикасы Комсомол районы Урмай авылында. Җәйнең кызу рәхәт вакыты нәкъ уртасы. Чәчәкләрнең хуш исенә, таҗлар өермәсенә төренгән аланнар, чикерткә тавышлары, күбәләкләр назы. Булар барысы да тормыш агымын бер мизгелгә туктатырга сәләтле. Эссе дулкын үзеннән ышкындырмыйча, чын җәй тәмен татырга мөмкинлек бирә. Монда хезмәт белән яшәүче халкым әлеге күренешләргә сирәк игътибар итәдер. Тик авылны чолгап алган матурлык илһамлы кешеләрне битараф калдыра алмый. Кая гына чыгып йөрсәм дә мин сагынып кайтам туган авылыма. Урмайыма тиңдәш урын юктыр, шифа да ул дәва җаныма. Яши халкым, яшәр киләчәктә, телен, динен тотып хөрмәттә, рухы ныгып, һаман алга барыр, дан китереп бөтен милләткә. Авыл белән танышуыбыз дәвам итә. Юлдашыбыз хөрмәт казанган кеше Фәрит Гыйбаддинов. Бу безнең Южный дип атала. Бу сыңрак, бу 65-нче елларда булган урам инде. Монда әле сыңрак кигәннәр халык, башта бына бу күчедәге йорт кигән булса, әкәтән генә бу башка йортларда монда тип хуҗалыклардан чыгып кигәннәр бу яңа урамга. Хәзер инде бу урам картайды, яшь урамда тагын да күбрәк. Әлеге урамларның үз йөзе. Бер генә әйберне дә күздән ышкындырмаска тырышып йөрибез. Капка төбе саен утыргычлар куелган. Бу кичкырын ял итеп авыл яңалыкларын барлап ала торган урын. Урамнарда мотор иттереп эшләп куелган кыюлар бар. Алар элекедән калган, тик авыл халкы сулары өйгә кертелгән булса да, кыюларны бетерергә ашыкмый әле. Авыл җирендә күп вакыт, кайсы вакытта сулар битеп китә бит инде ниләрдә калынкуларда. Без менә шушы кыйдан әйбәтләп су алабыз. Су бик әйбәт, тәмле, шундый. Асыл.
Суны кадерләп асыл дип дә шаушады безгә. Шулай халкымның матур гамәлләрен, күркәм сүзләрен чүпләп, сәяхәтебез дәвам итә. Юлыбыз яңа Париж урамына. Гаҗәп, ни өчен Париж соң ул? Һәр авылның үзенең битендә шундай ижадка тартылган кешеләре, безнең җирле рәссам, художник Камалетдинов, ул Чувашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, танылган милли рәссамыбыз, үзе шулай Кастан 2 этажлы үй ясады, балконнар белән сагышта инде. Монда авылдашлар, дуслар сый икән. Син Урмайның кайсы җирдә яшисең? Эй, дусларым, мин яшим Парижда. Париж инде аның сәнде художник булган тигезендә бейек түбәле, балконлы үй булган инде ул. Шуңа шу Парижга беренче еш салучыларның берсе, бийингесе менә шуңа күрәдер инде бу урамда үзенә күрә үзенчәлекле тигезендә яңа замана таләпне туры килә, архитектурадан туры килә торган шундый матур йортлар төзелеп китте. Авылга кем генә килеп керсә дә, әлеге затлы йортларга игътибар итми калмыйдыр. Баксаң, Урмайның үз архитекторы да бар икән. Biz аны яңа эшенең барышы белән танышып йөргән вакытында очраттык. Әтием ишан вакытта бик зур төзүче иде. Пиштасы гарайды, таш йортлар, агач йортлар ясый иде. Хан белән шулай сеңелгәндер инде ул безнең нәселебезгә. Бүгенге секендә менә быел менә шундый йорт ясарга җыендык. Йорт ул тоже минем өчен как кеше кебек. Кеше сыман, вот кешенең пропорция нинди матур кеше. Вот шундый формадагы минем өйләрдә шулай кирәк. И душасы да анага отражаться итәргә тиеш, ул йортларга формасы белән дә матур булырга тиеш. Барлыгын чалсаң, 90 елдан тотынып архитектор буларак, ну где-то бер 120-130 объект бардыр, общий. Киләчәктә Урмайның вот центральный частьләре, общий тиге ниндидер культурный центрмы, яшьләр центры кебек ясыйсы килә в дальнейшем. Вроде бы безнең йортлар әйбәт төзелә. Бер сүзсез авылның киләчәге матур. Бүгенге көндә 1000гә якын хуҗалык, 3000ннән артык кеше яши. Яшьләр күп, алар авылларыннан китмиләр. Кирәк санасалар, үзләрен мәдәният өлкәсендә дә сыный алалар. Урмайда Комсомол районы сәнгать мәктәбенең бүлекчәсе бар. Монда балалар җыр бию, сынлы сәнгать белән шөгыльләнәләр. Инде данлыклы Мишәр халык ансамбле турында сүз барды. Авылда 1987 елдан Урмай моңы дип исемләнгән халыкара фестиваль уза. Шулай итеп, Урмай авылы бөтен дөньяга таныш. Аның үз сайты бар, гомумән, бөтен дөнья белән хәбәрдар. Мөгъҗизалы дөньяда яшибез без. Менә җәй аеның төрле куелыктагы яшел төсен генә алыйк. Бу да бит мөгъҗиза. Табигатьнең һәр фасылындагы гүзәллеген күчереп, үз тормышында кулланучы халкым хөрмәткә лаек. Әнә, чәчәкләр арасында тәпи китәргә омтылучы сабыйны гына карагыз сез. Беренче адымнарын ясаганда әнкәсе янында. Бу бәхет күренеше. Без Хайретдиновлар гаиләсендә. Йорт җирләре сокланырлык.
Авыл халкы өчен алар әнә шулай нарасыен саклап йөргән ана кебек һәр вакыт терәк. Авылыбызны бик яратабыз. Тебебез авыл Урмайдан. Урмай авылында да мына тырышабыз шул любой бәйрәмнәрне организовать итәргә. Корбаннарны, Рамазан бәйрәмнәрен, Сабан туйларын авылныкын. Әйе, авыл гомер-гомергә үзенә терәк булырдай уллар үстерә алган. Алар исә зур тормышта үз юлын тапканнар да нигезләренә әйләнеп кайтканнар. Менә шул нигезне саклау дигән төшенчә урмайлыларга ана сөте белән керә күрәсең. Урмай халкы тырышу белән миңа белем биреп, мин Мәскәүдә укып чыктым. Районда простой инженердан башлап, мин республиканың законодательство собраниясының депутаты булдым. Аллага шөкер, Урмай халкы әтмәк илим. Менә шул үзе тырышлыгы белән, халык тырышлыгы белән ул Чувашия республикасында гына түгел, Россия масштабында да үзенең авырлыгын, үзенең халкылыгын күрсәтеп тора. Урмай авылына тау башыннан төшкәндә карасаң, билгеле халык бердәмлек белән тормыш итә. Ул шунага күрә, шунага горурланам. Үзем уже республика масштабында эшләсәм дә, үзем мин прописан Урмайда, миңа әйтәләр, давай Чебоксарда җыр салабыз диләр, булышабыз диләр. Миңа мөмкин булышырга да телиләрдер. Мин әйткәнем бар, әйткән дә иш тормышка да киттем. Минем өем бар авылда, табырны ий салам гомерлеккә, чтобы минем балаларның балалары шул җыртта торсыннар дип, матур гына ий салдык. Машины салганда әйтмәк илим. Беренче ийне салганда, икенчесене салганда Урмай халкы килеп булышкан. Мин аларны кайсы берсен танымыйм да, Кияма бисеңә булышырга килеп. Шуны миңа шуңа күрә горурланам, то что мин Урмайда туган, Урмайда яшим, Урмайда торам, и үземнең урмайлыгым белән бүгенге көндә шат итеп тормыш итәм бер хадай. Яшермейбез, Урмайда да күп кенә авыллардагы кебек эш юк. Тик халык зарланып, кемнәндер көтеп ятмый, үз көнен үзе күрә. Кем мал асырый, кем шәхси эшен башлый, сату алу белән шөгыльләнә, инде алай булмаса, читкә китеп эшли. Гаилә хуҗасы ризык таба, яши белә. Авылын ташларга ашыкмый, ничек итсә итә, нигезен саклый. Киләчәктә мин теләр идем, что бүгенге булган ханасы тагында артырсын иде. Аннан соң мин теләгем шул, хөкүмәт менә шундый зур авылларга үзенең мөнәсәбәтен артырсын иде. Дөрес, мондый авылларга игътибар да, үрнәк алырга да кирәк. Гади генә җыр яңгырый. Ә бит менә уйлап карасаң, әбисе итәгендәге оныгына моң гына түгел, халкының рухын да иңдерә. Моны күрергә гыйбрәт алырга кирәктер. Ә аның табигать кочагында булуы тагын бер илаһилык өстей. Күп нәрсәнең кадерен белергә безгә табигать ана булыша шул. Дөрес, җәй ел фасылларының иң көтелгәнедер. Тик нәкъ менә шул 4 фасылның кабатлануы аның тәмен, ямен ныграк сиздерә түгелме соң? Без табигатьтән аерылгысыз. Аның белә уянабыз, яңа көнне чабып узабыз, вакыйгаларын барлап кичен каршылыйбыз, яшибез. Табигать исә шул яшәешкә үз сызыкларын да кертеп безне барлап тора. Халкым моңа буйсына, ярата, яши, үсә.